Alkışlarınız. Mene şunday şiber yaş gailemiz Salik Saydaşev muzikasını jırlaytırgan gaile. Olarning Allah bilsa balalары da şulay Salik Saydaşevning muңнарына чумып яшәрләр. Шулай бит. Шулай амин. Кадерле дуслар, яшьчеләр турында сүз чыкканда әлбәттә без Нижнекамск шәһәрендә традицион үтә торган, һәр ел үтә торган, 2 елга бер ел үтә торган Salik Saydaşev исемендәге региональ конкурс турында сүз алып барырга тиешбез. Чөнки Татарстанда һәм Башкортстандагы байтак җырчыларның язмышы ул конкурс белән бәйләнгән. Шушы конкурста җырчылар Salik Saydaşевның әсәрләрен башкарып, башка композиторларның, татар композиторларның һәм чит ил рус композиторларның әсәрләрен яулап, аларны өйрәнеп, шушы җиңүчелек булып, алар киләчәктә үзләренең язмышына югары баскычка омтылуга беренче адымнарын атлыйлар. Һәм менә бүгенге сәхнәдә дә шушы конкурста катнашкан һәм шул конкурста җиңүче булган җырчылар чыгып тора. Хәзер сүзне Лилиягә бирәм. Лилия, кем безнең чыгачак? Шулай итеп сәхнәдә Salik Saydaşev исемендәге региональ конкурсы лауреаты, шулай ук халыкара конкурслар лауреаты, Татарстанның ат казанган артисты, Габдулла Тукай исемендәге Татар дәүләт филармониясе солисты Владимир Васильев каршы алыгыз. Salik Saydaşev, күңелле өмәсе. Şunda oyna, şunda gel, şunda hayırlasıyla.